Узган атнада сәламәтлек 5 елы кысаларында район советы һәм башкарма комитеты хезмәткәрләре яшьлек спорт комплексында ГТО нормативлары тапшырды. Чараны башкарма комитет җитәкчесе Ирек Салихҗанов ачты. Һәрбер кеше үзенең сәламәтлегенә игътибарлы булырга тиеш. Ул иртән зарядка ясарга тиеш. Йөгерергә тиеш. Һәм инде мөмкинлеге булган кадәр ул спорт белән шөгыльләнергә тиеш. Ул спорт белән шөгыльләнеп спортзалга бару дигән сүз түгел. Әмма конькида шуырга, йөзәргә, кичке прогулкаларга йөрергә тиеш. Шулай булса, безнең кешелек дөньясы сәламәт була. Мөслим районы буенча ГТО администраторы Расул Фаттахов нормативлар тапшыруның кагыйдәләре белән таныштырды. ГТО нормативы инде безнең күптәннән районыбызда популярлаштырылды. Төрле организациялар, мәктәп, укытучылар, хезмәткәрләр һәм район хезмәткәрләре бик актив катнашалар шушы мероприятиеләрдә. Норматив тапшыруга килүчеләр арасында төрле яшьтә хезмәткәрләр булса да, барысы да сынауларга җитди карап, үзләрен бар төрдә дә сынап карарга әзерләр. Безнең районда сәламәтлек 5 еллыгы программасы бара. Бу программа кысаларында бик күп кенә спорт чаралары уза. Һәм шулай аның бик киң таралганы булып, ул ГТО нормативлары тапшыру тора. Бездә менә район хакимияте хезмәткәрләре бергә җыелып бүген яшьлек спорт комплексына ГТО нормативлары тапшырырга килдек. Чарада яшь үзенчәлекләрне һәм иң яхшы күрсәткечләргә карап җиңүчеләр билгеләнде. Аларга Мөслим районы ГТО тестлары үзәге грамоталары тапшырылды. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.